Hürmetli televizor караучылар, biz Саба Дулкыннары телевидениесында сезнең котлау хатларынан төзелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм иң элек без Мөхәммәтов Марсель Рауил улын 60 яшьлек юбилее белән котларбыз. Олы Шыңар авылында яшәүче әтиебез Мөхәммәтов Марсель Рауил улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, без сине ихлас күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез. Нык сәламәтлек, озын гомер, тигез тормыш, күңел кирлеге бүгенге кебек һәммәбезгә кирәк һәм терәк булып озын гомер кичерүеңне телибез. Безнең өчен тырышкан аяк-кулларың сызламасын, йөрәгеңә кайгы хәсрәт чаткысы тимәсен. Тормышта үз урыныңны белеп, ныклы адым белән атлыйсың. Син бит әти каршы искән җилдән көчең килгән кадәр саклыйсың. Менә тагын бер ел үтеп бара. Якынайтып гомер күзләрен. Тыныч еллар килсен әти, котлы булсын туган көннәрең. Аяз булсын туар таңнарың, шатлык нуры чәчсен күзләрең. Күкрәмәсен аяз күңелең, боекмасын һич тә йөзләрең. Кадерле әтиебез, без синең һәр вакыт көр күңелле, егетләрчә җитез, сәламәт һәм бәхетле булуыңны телибез. Безгә яхшы тәрбия биргәнең, гел безне кайгыртып яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа. Син барысы да балаларга, гаиләгә дип тырышып гомер итәсең. Сез әни белән безнең тормышның яме, матурлыгы, шатлыгы. Безне, балаларыгызны җил давыллардан саклап, иң бәхетле балалар итеп тәрбияләдегез. Бүгенге көндә дә безне кайгыртып яшәүегез өчен иксез-чиксез рәхмәтебезне юллыйбыз. Киләчәктә дә әниебез белән пар канатларыгызны тигез кагып, гаилә учагының җылысын суытмыйча, безгә ныклы, терәк, оныкларга кадерле әби, бабай булып озын гомер итәргә язсын. Кадерле әтиебез, юллар кебек озын гомер сиңа, кайгы җиле бер дә тимәсен. Заман сынаулары читләп үтсен, яшәү дәрте һич тә сүнмәсен. Котлы булсын әти туган көнең, без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык истей безнең йөрәккә. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Иң изге теләкләр белән әниебез Рузилә, балаларың Илфир, Илгиз, Илария, киленең Сирине, оныкларың София, Ильяс дип нокта куела. Әлеге котлау сүзләренә Марсель абый бездә чын күңелдән кушылабыз. Озын гомер, бәхетле киләчәк телибез сезгә. Бүген әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, ачышын күңелләр, якты хисләреңнең бәйрәме. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен, гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен, гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен, гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәрегә, ак нурларга яшәп тоенып. Син ышаныч, терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыенып.
Хөрмәтле телевизор караучылар, тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, чираттагы котлау хатын укуга күчәбез. Балаларымның кадерле әниләрен, үземнең тугрылыклы гомер юлдашымны, байлар сабасында яшәүче Салихова Дания Рим кызын гомер бәйрәме белән котлыйбыз дип башлана безгә юлланган котлау хаты. Кадерлем Дания, үткән елларыңа карамыйча, узак яшә әле көчеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барсы өчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткә ең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк. Сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерле без, бәйрәмеңдә сиңа сәламәтлекнең иң ныгын, гомернең иң озынын, бәхетнең чиксезен теләп калабыз. Тормышны яратучы, ачык йөзле, киң күңелле бит син, кадерле без. Өебезнең нуры, кояшы син. Кадерлем, Ходай безне тигезлектән айырмасын. Гомер юлларыбыз озын булсын. Имин һәм мул тормышта 17 ел янган гаилә учагын сүндермичә, һәр туган таңны бергә каршыларга язсын. Алга табада пар канатларыбыз кайрылмыйча, тынычлыкта, муллыкта, гомернең җәйләрендә һәм кышларында бергә үтәргә язсын иде безгә. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык алып килсен. Гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле булсын. Балаларыбызны исән-сау зур юлларга чыгарып, игелекләрен күрергә, хәвеф-хәтерләрсез яшәргә насыйп булсын иде. Кадерле без, сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә, барыбызга кирәк, терәк булып, таңмый ятла гомер үренә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Бәйрәмеңнең матур хәтирәсе күңелеңдә калсын уелып, тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Сикемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын, сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тыеп, балалар бәхетенә куанып, аларның ягымлы карашларына сөенеп, тигезлектә яшәргә язсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рифнур, балаларыбыз Язгөл белән Рөстәм дип нокта куела. Без дә сезне чын күңелдән котлыйбыз. Sин иң кадерлем, бердән берем син минем. Ниләр генә бүләк итим, туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Йолдызлы иң зур галәменә, чәчәк аткан бар гөлөнә, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын.
баржаласан, бүләк итләрмен барасан, жырларымның иң мұңласын, таңнарымның иң нұрласын, бүләк итләрмен барысын, жырларымның иң мұңласын, таңнарымның иң нұрласын, күңелімнің баржаласан, бүләк итләрмен барасан, жырларымның иң мұңласын, таңнарымның иң нұрласын, бүләк итләрмен барысын. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда без җырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән соңгы котлау хатын укуга күчәбез. Измә улында яшәүче Газизов Илнур Зиннәт улына 70 яшь. Әтиебезне юбилее белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерле әтиебез, без сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа йөрәк түреннән чыккан иң изге, саф теләкләрне җиткерәбез. Алдагы тормышыңда тазалык, күңел кирлеге, бүгенге кебек һәммәбезгә кирәк һәм терәк булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Безнең өчен тырышкан аяк кулларың сызламасын, йөрәгеңә кайгы хәсрәт чаткысы тимәсен. Күп тә түгел, аз да түгел бу яшь, гомереңнең бер күңелле бәйрәме бу. Кулларыңда чәчәкләрнең генә түгел, ирешелгән уңышларның бәйләме бу. Еллар үтә диеп борчылма син, еллар үтү бер ни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Улы шатлык, нык исәнлек белән яшә әле безнең арада. Сиңа карап сыкланабыз һәр чак, күңелләрдә туа горурлык, рәхмәт сиңа. Әле ярый син бар, безгә үрнәк булып торырлык. Кадерле әтиебез, безгә балаларыңа дөрес тәрбия биреп, дөрес юл күрсәтеп тормышта үз урыныбызны табуга, туганнарга ярдәмчел, туганчыл булуыңны, кешеләргә игътибарлы, чын киңәшче булуыңны без балаларың һәм оныкларың бу сыйфатларыңны синнән тормыш өлгесе итеп алдык. Әниебез Илсияр белән иңне иңгә куеп, матур итеп яшисез. Без һәр вакыт синең тормышны яратуыңа, тырышлыгыңа, көчле һәм намуслы булуыңа сокланып һәм горурланып яшибез. Килер еллар сиңа бары куанычлар гына алып килсен, балалар игелеге, оныклар куанышы гына насыйп булсын сиңа. Оныкларың инде үсеп җитте, сизелмәде гомер узганы. Тормыш кичкән башкаеңны агарттылар еллар тузаны. Горурланабыз әти синең белән, сокланабыз сиңа кичкенәдән. Гомер буе без көч алып яшибез синең биргән хәер дугаңнан. Рәхмәт сиңа әти, күңелебездә саклап йөртәбез һәр бер сүзеңне. Әгәр сайлап булса әтиләрне, сайлар идек барыбер сине. Әниебез белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, бер-берегезнең кадерен белеп, тынычлыкта, муллыкта, күңел күтәренкелеге белән тигезлектә яшәгез. Иң изге теләкләр белән әниебез Илсияр, улың Дамир белән киленең Алсу, улың Илсур белән киленең Зөлфия, кызың Зөлфия белән киявең Фидаил, оныкларың Камилә, Әмир, Зәринә, Илдан һәм Айгиз диелгән. Шын күңелдән сезне тәбрик итәбез, гомернең озынын һәм бәхетлесен телибез. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның дөрәге зинәти, язмышыбыз бүләге
Дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышны яратып, һәр көнне бәйрәм итеп яшәгез.